Peygamberimiz Muhammed aleyhi ve salatu vesselam әйтте, иман һәм иманһызлык, көфрлек арасында намаз кешене хаклап тора ди. Намаз калдыру ул зина кылудан, аракы эчүдән, кешенән мал мөлкәтен урлаудан гынаһы зуррак һәм бөеклерәк. Тәмәкендә тартханда, тувыкланып аракыны эчһәндә намазыңды калдырма. Без әйтмәйбез, ошо гынахтар ул нигенә ябай гына гынах дип. Юк, ул зур гынахтар. Әмма ләкин намаз калдырудан гынаһы зуррак. Күп кеше әйтә, мин йөрәк менән генә ышанам, ул миңа йетте. Әгәр дә йөрәгендә булһа ине, һин намазыңды укыр ине дип әйтәләр галимдар. Ата-бабаларыбыз намазын укыгандар, уразаһын тоткандар. Ул яктан да хылтану юк, хөрмәтле мәгать. Ултыргыстан бер аягын алган, ошо ултыргыска ултырып булмай. Аның файдаһы юк, хөрмәтле мәгать. Һәм кешеләр намазын укымаһа, аның бер ошондый бер нигезе юк була ла куя. Нигезһез иман. Шуның өчен, хөрмәтле мәгать, имандарыбызны нигезләп куяйык намаз менән.